Саба Дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Быел җир сулышы 4-нче республика конкурсына нәтиҗәләр безнең районда ясалды. Тарихи, мәдәни объектларны аякка бастыру эше дәвам итә. Шуның берсе Сатыш авылы мәдрәсәсе. 10 октябрь көне экология һәм әйләнә-тирә мөхитне саклау елы уңаеннан балаларның клуб берләшмәләре арасында игълан ителгән җир сулышы 4-нче республика конкурсына нәтиҗәләр ясалды. Республиканың төрле районнарыннан булган вәкилләр быел Байлар сабасының лесхоз бистәсенә җыелды. Лесхоз мәдәният йорты каршында бәйрәм рухы белән мәртәбәле кунакларны каршы алалар. Иң элек Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннеханов, Саба урманчылыгы җитәкчесе Васил Гыйзатуллин, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының традицион мәдәниятне үстерү үзәге җитәкчесе Фәнзилә Җәүхәрова, Татарстан Яңа гасыр хәрәкәте башкарма комитеты җитәкчесе Алсу Тарханова һәм башка мәртәбәле кунаклар Саба урман хуҗалыгында җитештерелгән эшләнмәләр Туган як матурлыгы исеме астында фоторәсемнәр күргәзмәсе белән танышты. Кунаклар тантаналы ачылыш алдыннан күрше бүлмәдә генә урнашкан Кыңгыраулар музее белән дә танышырга өлгерде. Җир сулышы конкурсы инде берничә ел рәттән уздырылып килә һәм елдан-ел популярлыгы арта, ди Татарстан Республикасының традицион мәдәниятне үстерү үзәге җитәкчесе Фәнзилә Җәүхәрова. Быел гына да 50ләп эш кабул итеп алынган. Балалар белән эшләүче клублар каршында эшләүче оешмаларның конкурсын үткәрәбез. Ул конкурс беренче чиратта балаларны табигатьне, җирне саклауга юнәлтелгән чараларына мөнәсәбәтле барлыгы безнең 50дән артык заявка гариза килгән иде. Без инде жюри составларын бик ныклап өйрәнеп карап, менә бүген инде шуларның барысын да монда җыеп, әлбәттә без инде беренче чакырабыз җитәкчеләрне, ни өчен? Чөнки әлеге төркемнәрнең җитәкчеләре ни дәрәҗәдә кызыксынсалар, шуның кадәр балалар да кызыксына. Без инде бу конкурсның асылында элек-электәннән традицион мәдәниятне, халыкның акылында әйләнә-тирәне саклау, киләчәк буынга шушы матур кыяфәттә әйләнә-тирәне калдыру, җирнең ризыгы да җитәргә тиеш, суы да чиста булырга тиеш, һавасы да чиста булырга тиеш. Сәламәт балалар белән сәламәт буынга без сәламәт җирне калдырырга тиешбез дигән менә шушы акылга утыртылган, шушы фикергә утыртылган 6нчы чара, аның йомгаклау этабы быел Саба муниципаль районының лесхоз бистәсендә уздырыла. Әлбәттә, әлеге фестивальнең гамәлгә куючысы ул Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, без инде оештыручылар һәм инде менә быелгы бәйгенең төп оештыручыларының берсе ул Саба муниципаль җирлеге. Без инде чын күңелдән менә бүген 50дән артык республикабызның 18 муниципаль районыннан катнашучылар килә. Зур делегациялар белән килүчеләр дә бар, чөнки гаҗәп кызыклы чаралар узачак бүген. Безнең инде менә бу йомгаклау турларын без бер районнан икенче районга күчереп йөртәбез. Аның асылында менә шушы Татарстанның җирендә табигатьне саклауга юнәлтелгән нинди оешмалар бар, нинди проектлар бар, нинди тыюлыклар бар. Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннеханов тантанада катнашучыларны кайнар сәламләп, район тормышы, урман хуҗалыгы эшчәнлеге, бүгенге көндә кулланылучы яңа технологияләр хакында сөйләде. Экология, табигатьне саклау актуаль темаларның берсе. Ул киләчәктә дә үз кыйммәтен югалтырга тиеш түгел, ди район башлыгы. Җир сулышы бу безнең бүгенге көндә эколог тормышның дип әйтергә кирәк. Республикабызда ни хәлдә, бу мәсьәләләрдә күп проектлар, яңалыклар барлыкка килә. Һәм инде безнең киләчәк буын балалар күзлегеннән бүген нинди проблемаларыбыз бар, һәм инде аларның ничек итеп шишергә теләкләре булган бик кызык бу проектлар. Һәм инде безнең районыбызда булганда без ничек тә яңа технологиялар белән эшләргә дип уйлыйбыз. Инде бу урманчылык буенча алганда алар белән дә инде менә аларга күрсәтеп, алар белән киңәшеп алу дип әйтергә кирәк. Экология ул һәрвакыт безнең иң беренче мөһим тормышыбызда бәйлелек. Ул безнең үзебездән тора. Без үзебез бүгенгә бу мәсьәләне шишәбез һәм инде проблемаларны үзебез ясыйбыз. Шуның өчен бергә киңәшкәндә, бергә уйлаганда, мен уйлыйм, безнең киләчәктә бөтен яхшы нәтиҗәләр белән генә булыр дип.
Шуның өчен һәрвакытны киңәшергә кирәк, һәрвакытны мондый конкурсларны булдырырга кирәк. Һәм инде шул вакытта безнең игътибарлык һәм киләчәкне күз алдыбызга китеребез дип мин ышанып калам. Конкурс лауреатлары катнашучыларның яшь категорияләре буенча иң яхшы хәвәскәр берләшмә номинациясендә презентация тәкъдим итте. Алар арасында республикабызның Алексеевск, Сорман, Мөслим, Яңа Чишмә, Бөгелмә, Биектау, Чистай районнарыннан килгән вәкилләр бар иде. Я приехала из Новошминского района. Я возглавляю Тубылгытауский сельский дом культуры, являюсь руководителем любительского объединения «Экодесант» составом участников от 7 до 12 лет. Сегодня презентовала свою работу, которая называется «Наш дом земля, сохраним ее чистой», где заняла 2-е место. Тантаналы өлештән соң кунаклар 4 төркемдә үтүче мастер-класска таралышты. Гәзит, журналлардан күлмәк тегү, пластмас кашык һәм печәнечкеләрдән чәчәк панносы ясау, картон тартмалардан төрле эшләнмәләр, открыткалар ясау серләренә төшенделәр. Саба урман хуҗалыгы музеенда да кунаклар бик теләп сәяхәт итте. Биредәге экспонатлар аларда зур кызыксыну уятты. Дендрология бакчасында гаҗәеп үсемлек, агачлар белән танышудан тыш күңелле квест көтә иде. Үзәкләштерелгән китапханә хезмәткәрләре тарафыннан әзерләнгән биремнәрне үтәп, һәр команда җиңүгә омтылды. Агач утырту эшендә дә хатын-кызлар бик теләп катнашты. Хәзер Дендрарий бакчасында башка район вәкилләре һәм Фәнзилә Җәүһәрова белән Татарстан Яңа гасыр хәрәкәте башкарма комитеты җитәкчесе Алсу Тарханова утырткан агач та үсәчәк. Республиканское общественное движение вот уже 18 лет пропагандирует идеи Хартии Земли. Хартия Земли – это международный документ, разработанный многими государствами, одобренный организацией ЮНЕСКО. И 15 лет тому назад Государственный совет Республики Татарстан принял постановление о том, что вот этот проект международного документа, вот этот документ будет реализовываться на территории Республики Татарстан. И действительно за 15 лет много очень сделано. Принят экологический кодекс, принят ряд законов природоохранных, экологических. Вот многие министерства, ведомства занимаются пропагандой идей Хартии Земли, вопросами сохранения природных источников, природно-охранных мероприятий. И Республиканское общественное движение «Татарстан. Новый век» занимается координацией деятельности как государственных органов, так и общественных организаций, учебных заведений и так далее. И вот мы уже 4-й год подряд сотрудничаем с Центром традиционной культуры Министерства культуры Республики Татарстан и проводим вот этот конкурс «Дыхание земли». Конкурс проводится среди любительских объединений, детских любительских объединений. Они занимаются как раз вот проблемами пропаганды идей Хартии Земли. И очень много проектов, которые направлены на экологическое просвещение. И проводятся мероприятия по сохранению природных источников, лесов, водных источников и так далее, и так далее. Самая главная ценность вот этих мероприятий, вот этого конкурса, детям прививается чувство ответственности за свой родной край, за планету и за природу, и они с детства приучаются беречь природу. Вот это самая главная ценность. Кунаклар урындагы җитәкчеләр озатуында лесхозның селекция орлыкчылык үзәгендә булып, аның эшчәнлеге белән якыннан танышу бәхетенә ия булды. Эшлекле сәфәрнең соңгы тукталышы исә сувенирлар цехы иде. Монда алар кашык, савыт-саба эшләү тәртибен күзәтте. Күргәзмәгә куелганнарын исә сатып алучылар да табылды. Чара конкурста җиңүчеләрне котлау белән бер рәттән менә шундый күңелле сәяхәтне дә үз эченә алган иде. Районыбызда кунакларны таң калдырырлык урыннар бихисап. Бу әле шуның ничәсе генә. Ныклап әзерләнгән мәдәният хезмәткәрләре, китапханәчеләребез дә үз чиратында оештыру сәләтенең көчле икәнен тагын бер кат испат итте. Кичә хакимият бинасының утырышлар залында мусульман эшмәкәрләренең Рәсәйнең мусульман эшмәкәрләре ассоциациясе белән очрашуы булып үтте.
Кеңешмәшендә Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннаханов, Россия мусульман эшмәкәрләре ассоциациясе президенты Айдар Шахимарданов һәм башка рәсми затлар катнашты. Очрашуның төп максаты эшмәкәрләрне ассоциациянең эшчәнлеге белән таныштыру, алдагы көнгә хезмәттәшлеккә кызыксындыру уяту иде. Ассоциация эшмәкәрләрнең бизнес проектларын кабул итә, аны инвестицияле һәм билгеле бер процентны үзендә калдыра. Бу юл белән эшмәкәрлеккә аяк басып, уңышлы гына эшләүчеләр көннән-көн арта. Тәкъдимнәре дә кызыклы. Район башлыгы Раис Миннаханов әле күптән түгел президентыбыз да эшмәкәрләр белән очрашу уздырды. Мондый фикер алышулар, төрле мәсьәләләрне хәл итүләр бу өлкәдә һәрдаим кирәк дип ассызыклады. Ассоциация президенты Айдар Шахимарданов исә мусульман халкы элек-электән сату алу эшмәкәрлек белән шөгыльләнгән, мәчетләр, мәдрәсәләр төзеткән, безгә моны хәзердә дәвам итәргә кирәклеген әйтте. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Ассоциация предпринимателей мусульман Российской Федерации сегодня приехала в гостеприимный Сабинский район. Встретились с главой, с уважаемым Раисом Нургалеевичем, встретились с активом бизнесменов, рассказали про нашу ассоциацию, презентовали наши программы, презентовали работу инвестиционно-венчурного фонда, рассказали, как бизнесмены Сабинского района могут получить у нас инвестиции, как мы можем помогать им участвовать в наших проектах. Вкратце так. Какие инвестиции они у вас могут получать? Наш инвестиционно-венчурный фонд объемом 60 миллионов рублей. Мы инвестируем многие проекты. Самое главное условие, чтобы это были проекты халяль, чтобы там не было спиртного, не было свинины, но вы это все понимаете. В основном мы финансируем каждый проект где-то от 1 миллиона до 10 миллионов рублей. Бизнесменам мы об этом сегодня подробно рассказали. Все подробности можете узнать на нашем сайте apmrf.ru. Можете заходить, посмотреть, изучить наш сайт. Обращайтесь к нам в ассоциацию. И сегодня на собрании, на совещании договорились, что мы откроем представительство нашей ассоциации в Сабинском районе. Иншаллах, в ближайшее время рассмотрим кандидата на должность представителя. И потом работа нашей ассоциации уже закрутится очень активно в Сабинском районе. Очрашу барышында һәр рәсми затның чыгышы тыңланды. Мусульман эшмәкәрләр арасында популярлашып баручы Muslim Ocean банк системасы, түләү карталары, бонуслар хакында да сүз булды. Ә иң мөһиме, мусульман эшмәкәрләр ассоциациясе белән хезмәттәшлек итәргә теләгән кеше үз эшен гадел, дин кушканча алып барырга тиеш диялар. 3 октябрьдән 6 октябрьгә кадәр Казан шәһәрендә Евразия урманнары, Идел буе урманнары исеме астында яшь галимнәрнең 17нче халыкара конференциясе булды. Гамәли дәресләренең берсе Саба районы Лесхоз бистәсендә үтте. Лесхозда урнашкан селекция-орлыкчылык үзәгендә яңа технологияләр ярдәмендә елына 12 миллион ылыслы агачлар кәшәсе үстерелүе мәгълүм. Конференциядә катнашучы 20 илдән һәм Россия төбәкләреннән килгән яшь галимнәр өчен дә бу кызыклы. Чөнки Татарстанда һәм илебездә урманчылык эшен җәелдерү һәм үстерүдә үзәк зур өлешен кертә. Гомумән алганда урманчылык өлкәсендә хәл ителәсе мәсьәләләр күп дип белдерә Мәскәү дәүләт техник университеты доценты Петр Мельник. Проблем на самом деле много, как и у всех. Но я считаю, что лесоводы Татарстана с ними эффективно справляются, они как-то их решают, потому что нас всегда спрашивали, что вас больше всего в Татарстане поразило. Во-первых, это радушие, доброта, гостеприимство, это, конечно, дисциплина в лесном хозяйстве и люди. Вы знаете, конечно, это всех очень нас сильно поразило. Есть такие программы, когда мы хотим увеличить лесистость республики и так далее. Давайте мы будем повышать ее вместе. Тоже будем приезжать, сажать леса. Вчера мы посадили там, елочек немножечко. Татарстанда урман үстерү тәҗрибәсе югары булса да, хәл итәсе мәсьәләләр җитәрлек. Республика урман хуҗалыгы министры урынбасары Әмир Бәдретдиновтан әйтик, шушы көнгә кадәр имән орлыгын фәнни яссылыкта саклау авырлык тудырган. Обмен опытом, обмен мнениями, самые передовые технологии, которые имеются в мире, они здесь у нас обсуждаются. Технологии в лесовосстановлении, технологии переработки леса, также технологии заготовки, использования разной современной техники. Также большая проблема у нас это сохранение семян. Есть очень хороший опыт у наших коллег, у поляков, сохранение семян низкотемпературным способом.
На сегодняшний день у нас вот в республике, и не только в республике, это и в Российской Федерации проблема сохранения желудей дуба. Мы урожайный год собираем хороший урожай желудей, а сохранить их не можем. Вот мы сегодня тоже обмениваемся с ними этим опытом. Галимнәр Саба урман хуҗалыгының эшчәнлеге белән төрле яктан танышты. Көн яңгырлы, салкын, җилле булуга да карамастан, биредәге дендрарий бакчасы һәм анда үстерелүче экзотик агач һәм үсемлекләр дә галимнәрдә зур кызыксыну уятты. Я очень рада принять участие в конференции, встретиться со своими коллегами и обменяться опытом, и, может быть, найти решение каких-то общих проблем лесного хозяйства. Алга таба халыкара конференциядә катнашучылар атаклы урманчы Нургали Миннеханов һәйкәленә чәчәк салды. Аннары Саба урман хуҗалыгының кәрҗин үре сувенирлар ясау цехларында булып осталарның эше белән таныштылар. Агач эшкәртү комплексында барган эшләрне күзәттеләр. Татарстанда 1500-дән артык тарихи мәдәни мирас һәйкәл бар. Республикада эшләп килүче мирас максатчан программасына 2013-2016 елларга хөкүмәт бюджетыннан иң борынгы тарихи мәдәни объектларны аякка бастыруга акча бүлеп бирелде. Реставрация башкарылучы тарихи объектлар арасында Сатыш авылы мәдрәсәсе дә бар. Сатыш авылы милләтебезгә күренекле шәхесләр биргән мәдрәсәсе белән тирә-якта мәшһүр булган мәгърифәт үзәкләренең берсе. Мәдрәсә бинасының тышкы ягы элекке күренешен төгәл саклап төзекләндерелгән, эчке якта исә хәзерге вакытта экспозицияларны урнаштыру эше бара. Бу безнең бинабыз элекке заманда бик начар хәлдә иде бу бина. Моны торгызуга күп әһәмиятен куйды безнең район башлыгыбыз. Өлкәннәребез әйтү буенча монда булган барлыгы 7 мәдрәсә. Моны бу мәдрәсә 2 этажлы булган дип баралар. Хәзерге вакытта моның эчендә безнең ремонтлар бара шушы мәдрәсәдә. Шушы ел алдагы айларыбызда елда мәдрәсә ачылачак һәм бу мәдрәсә музей форматында булачак. Безнең менә бу зданиягә реконструкция булды. Мондагы бер кирпиче дә үзгәрмәде. Бу кирпичне яңадан алып, шул кирпичне яңадан алып алар ясадылар. Шушы кирпич менә хәзерге ничә еллар торган кирпичләр, шушы кирпичләр, моны хәзер шушы кирпичләрне алып, һәрберсен алып шайтып ясадылар алар. Сатыш мәдрәсәсе иң ире ислам рухани уку йортларыннан саналган. Мәдрәсә бинасы татар торак йорты сыманрак. Үзәктә кәҗәнкәсе һәм аның ике ягына килгән зур, яхшы яктыртылган уку бүлмәләре белән салынган. Фасадлар эшләнешендә классицизм архитектурасы белән татар халык төзү сәнгате алымнары күзәтелә. 2015 елда башланган реставрация эшләре инде төгәлләнүгә таба бара. Фундаментлары һәм һәр кирпеше ныгытылган, тәрәзәләре өр-яңадан эшләнгән бина Сатыш авылының горурлыгы булып тора. Безнең Сатыш урта мәктәбе үзенең мәгариф үсешен мәдрәсәдән башлап җибәргән. Билгеле, элек-электән мәдрәсә мәгърифәт учагы булган. Бүгенге көндә мәдрәсәнең әлеге бинасы сакланган һәм аның олы тарихы бар. Ел сайын биредә 25 мулла әзерләп чыгарылган. Алар камил рәвештә гарәп телен белгәннәр. Аның бу мәдрәсә безнең Кукмара районыннан килгән Хаҗи Насибуллин акчасына төзелгән. Ул биредә уен саклау склады төзетә. Биредә яланып эшләүчеләр дә күп була. Аларның балаларын укыту, тәрбияләү өчен ул мәдрәсә төзетергә уйлаган. Шулай итеп авылыбызда мәгариф учагы кабынган. Шуңа бу мәдрәсәдә безнең күренекле кешеләр укыган. Алар төрле төбәкләрдән килгәннәр. Алабуга, Теләче, Кукмара, гомумән якын тирә районнар өчен ул инде лампа ролен үтәгән шикелле булган. Әлеге бинаның төзелешенә игътибар итсәгез, анда менә шул ук вакыттагы зур зәвыхны күреп була. Аның тәрәзә уеннары, аның һәрбер кирпиченең куелышы. Гомумән ул биредә олы тәрбия эше алып барылганлыкны күрсәтеп тора. Биредә дөньяви фәннәр дә укытылган. Һәм инде әлеге
тарихны безнең яшьләребез дә белергә тиеш. Өйрәнәбез, фәнни-практик конференцияләрдә чыгыш ясыйлар һәм гомумән авылыбызның бүгенге көндә йөзек кашы булган мәктәбебезнең шушы мәдрәсәдән башлануы белән без бик горурланабыз. Мәдрәсәнең эшенә үткәч тә биредә шул шыр атмосферасын тоярга була. Аппак итеп акчарланган кирпич стеналар биредә белем алган мәгърифәтчеләрнең рухын саклыйлар кебек. Биредә 2 зал эшләячәк. Берсендә район мәчетләре тарихы яктыртылачак, икенче залда Затыш мәдрәсәсе тарихы урын алачак. Киләчәктә үз урыныбызны табар өчен үткәнебезне барларга һәм аның истәлекләрен менә шулай кадерләп сакларга тиешбез. Шушы көннәрдә Сабада урология табибларының гыйльми конференциясе булып үтте. Алдагы сюжетка күз салыйк. Татарстанның барлык төбәкләреннән килгән урологлар һәм медицина белгечләре алдына конференциядә куелган төп тема ир-атларның мәни бизе авырулары һәм аларны дәвалаудагы яңалыкларга багышланды. Медицинада бу өлкә аерым урын алып тора һәм аңа карата бик күп фәнни хезмәтләр, ачышлар башкарылган. Җәй көне исә Саба табиблары тарафыннан шушы авыруларны дәвалау максатында уникаль операция да үтте. Район үзәк шифаханәсе баш табибы Марат Юсупов дәвалау нәтиҗәләренең уңышлы булуын белдерә һәм республика күләмендә аденома простата авыруларын дәваларга әзер. Бик актуаль булганга күрә без үзебездә аны кызыксынып, лечениесендәге, операцияларындагы кулланырга тырышабыз бүгенге көндә. Иртәрәк әйткәнчә без яңа аппарат алынган инде ул шушы проблема буенча безнең Саба больницасы белән операциялар ясала. Шуңа күрә күп вопрослар туу мәсьәлә biz шушындай конференцияларны үткәрергә мәҗбүр булдык инде. Бүгенге көнгә безнең барлыгы ул аппаратура белән 11 операция ясалган, непосредственно аденомага 9 операция ясалган. Эффект бик әйбәт. Ир-атлар сәламәтлеге Татарстан табиблары өчен көнүзәк проблема булып санала. Республикада 2013 елдан башлап мәни бизе белән авыру очрагы 7, ир-атларның нәселсезлеге 23%-тан да күбрәк үсеш кичергән. Моның төп сәбәбе беренчедән ир-атларның үз сәламәтлекләренә карата битараф булулары, икенчедән начар гадәтләрдән арына алмау. Шунысын да искәртеп үтәргә кирәк, вакытында дәвалану узмаганда хәл онкологиягә кадәр барып җитәргә мөмкин. Мужское здоровье, оно до настоящего времени особо и не оценивалось ни организаторами здравоохранения, ни врачами. Но вы сами понимаете этот момент. Да? Если женщина там могла обратиться куда-то, вот, и если, не дай бог, ей не могли помочь на местах, ее направляли сначала там в Казань, потом в Москву. У мужчин не было такой возможности. И вот на протяжении 20 с лишним лет мы занимаемся проблемой, многого достигли. Разработан реестр мужских заболеваний, очень колоссальные у нас успехи в лечении пациентов, как бесплодия мужского, так и нарушений половой жизни, вот, ну, различных там уродств, аномалий, а их тоже достаточно. Поэтому мы являемся определенными лидерами. Конференция эшендә Сеченов исемендәге Мәскәү дәүләт медицина университетының урология клиникасы хирургы, уролог Николай Сорокин һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының баш белгеч урологы, профессор, медицина фәннәре докторы Ринат Галиев та катнашты. Быел 100 яшын тутырган Хәкимә әби Закированың өеннән кеше өзелми диярлек. Кызлары, туганнары, авылдашлары һәр вакыт аның хәлен белешеп торалар. Өлкәннәр 10 көнлеге уңайнан район җитәкчелеге дә аны тәбрикләде. Бүләкләр, күчтәнәчләр тапшырды. Оят авылында яшәүче Хәкимә әби Закирова яше 100 булса да һәркемне зурлап каршы ала. Һәркем белән үз тиңе, үз яшьтәше кебек аралаша. Кунакларга карата ул җылы мөнәсәбәттә. Кунак килсә бәрәкәт арта. Allah Teala bu bendene bereketi bile getiririm diyen. Ondan sonra oturup dua kılırga kuşkan. Bismillah açıp girsen bir heybet bulgan diyen indi. Allah'a şükür kopkamasık, işiğimasık, kileler, gittiler, balalarım da küp, tuğanlarım da küp. Kişi de halime bile. Хәкимә әби үзенең бүгенге тормышына сөенеп бетә алмый. Яшүсмер чакта ул хезмәт юлын башлаган кыз бер вакытта да сынатмаган. Эштә дә, тормышта да, гаиләдә дә мин иң кадерлесе булдым ди. Аллаһка шөкер. Яшь вакытымда да бик кадерле кеше булдым мин. Эшләдем дә кадерле дә булдым. Яшь вакытымда, яшь гомеремдә дә кадерле кеше булдым мин. 15 yaşımdayım.
70 баланы туйдырдым мен. 15 yaşında мектептің iş avulunun mektab balası 70 balay, sularını oşarga azırlap, oşarga pişirip sularını tuydurdım. 15 yaşındaki balayım ben. Minik getirgani ulu kişiler, üzerinde benim çok kızları var yine. Bizden kızlarımız yuqıdan yazıp olmuyor. Hakime 70 balаны tuydurdu. Әбекейнең кызлары үзләре дә өлкән яшьтә, үзләрен дә өлкәннәр көнендә зурлаганнар, әнине олылаулары исә алар өчен айрыша горурлык. Мине көннә кертелә, әнине бигрәк зурладылар, күршеләр, чәчәкләр бәкерделәр, рәхмәт аларга, менә кифая иннескән кайткан чәчәкләр биде, барсы да кутладылар, күршеләр дә. Мине өлкән бит инде 66 яшьтә инде миндәген. Барысына кытлар, Аллаһ рәхмәт итсен барсына да. Яшь буын туганнары, ыныклары Хәкимә әбине бигрәк тә яраталар. Алар аны үз тиңдәшләре кебек күрәләр. Башкаларга сөйләмәгән сырны да аңа сөйлиләр икән. Без авылның икенче башында торабыз, ләкин бик еш кунакка монда киләбез. Кунакка түгел, гомумән эшләрне бергә эшләргә. Бары бергә юк уртак инде безнең. Яхшы анадан яхшы бала туа инде ул. Минем кайнанам искитмәле яхшы кеше, яхшы кайнана. Кайнана дип әйтәсем дә килми, ул миңа бик әни ул минем өчен. 3 баламны карап үстерде. Моңарчыда гел шуларны карап тора. Кичкенә улымны 8 айдан калдырып эшкә чыктым. Аны калдырып бик күңелле. Аның белән утыру үзе бер тарих. Рәхәтләнеп эш сиреңдә сөйли аласың, ул сине аңлый, үзенең яхшы киңәшләрен бирә. Ул безнең үткән заманда гына калмаган, менә бүгенге заманга яраклашкан әби ул. Ул замананы да аңлый ул, замана яшьләрен дә аңлый ул, менә гомумән алганда аны әйтеп бетереп аңлатып булмый инде. Өлкәннәр 10 көнлеге кысаларында район җитәкчелеге дә Хәкимә әбинең хәлен белде, бүләкләр тапшырды. Әбекәй зурлап килгәннәре өчен барсына да рәхмәт әйтте. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов белән рәхәтләнеп аралашты. Хәкимә Birinçiden kişilerge bir yaxşılı mühabbet gibi ettiğimiz oyunu ol. Halkını kişine yaratılan kişi bulgan. Min olayım ana uzun ömrü şunun arkasındadır dip deyindi. Hem indi mine izgi oylar bulganda hem indi her vaxtını harekette buluğu indi mine şu xatlı küp balalar bulup da Allah'a şükür bu 7 baladan 6'sı isen sağ. Hem indi балалар да шулай узун гомерле була күрсен. Шушындай өлкәннәребез, шундый матур өлкәннәребез күбрәк була күрсен. Һәм инде бергә матур итеп яшәргә булсын инде. Апага безнең узун гомер булганын игелеген күреп, менә балаларына бик зур рәхмәт, аны зурлап карга, матур итеп карап торалар. Инде минем әйтәсем килә үзебезнең врачларга да бик зур рәхмәт. Менә 100 яшьтә күзне ачу инде. Үзе бер Кыдай бирер изге кешегә. Күбрәк халкыбыз шундай изге кешеләр булсын. Һәм инде алар белән горурланып яшәргә ясын. Хәкимә Бизакирова менә шулай кадерле, хөрмәтле кеше булып гомер кичерә. Алдагы көннәрендә дә ул сәламәт булып, якыннарының кайгыртуын тоеп яшәсен иде. Узган атнада Шәмәрдән бистәсендә шушы авыл егете волейбол, футбол һәм башка спорт төрләре буенча югарылыкка ирешкән Рөстәм Шәрәфиевның истәлегенә волейбол ярышлары булып үтте. Тулырак алдагы материалда. Районыбызның иң оста волейболчысы, сәламәт яшәү рәвеше алып барган Рөстәм Шәрәфиевның фаҗигале төстә арабыздан китеп баруына күңел һаман да ышана алмый. Дуслары арасында ул да җиңү өчен җан атасыман тоела. Аның якты истәлегенә уздырылучы турнирда катнашучыларның барысы да шундый хисләр кичерә. Район ара турнирда Шәмәрдән 2, Алексеевск районы, Казан шәһәренең ТЭЦ бер командалары көч сынашты. Ярышлар башланыр алдыннан Рөстәм Шәрәфиевны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Турнирга килгән кунаклар арасында Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев, Саба районы волейбол федерациясе рәисе Фәнис Валиев, эзләү-коткару отряды җитәкчесе Дамир Халиуллин, Рөстәмнең бер туганы Радик һәм башка мәртәбәле кешеләр бар иде. Район спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов бу ярышны уздырырга инициатива күрсәтеп мөрәҗәгать иткән кешеләргә бик теләп риза булдык. Район җитәкчелеге дә ярдәм күрсәтте дип ассызыклап үтте. Ярышның инициаторы менә Шәмәрдәндә яшәүче, Шәмәрдәндә торучы, шушы Рөстәм белән бергә уйнаган волейболистлар, инде Сабиров Марс дигән волейболчыбыз безнең. Шулар инициативасы белән бу ярыш
оештырылды. Үтәде әйтергә кирәк инде. Безнең бу ярышның спонсорлары үзебезнең район хисабына үтәде дип әйтергә кирәк. Шулай ук Шәмәрдән җирлеге бик актив катнаша монда. Судьялар инде безнең шушы Яшьлек спорт комплексы Казаннан килгән судьялар белән ярышны үткәрергә планлаштырабыз. Инде алга таба бу ярышлар узын гомерле булыр дип әйтәсе килә. Алдагы елларда да үткәрергә планнарыбыз бар. Шәмәрдәннең яшьлек, яшьләр һәм спорт үзәге җитәкчесе Динар Маканов та Рөстәм Шәрәфиевны спорт сөючән, тырыш, тормышка гашык егет иде дип искә ала. Районыбызга бик күп җиңүләр алып килгән спортчы истәлегенә мондый турнир уздыру дөрестән дә кирәк иде. Инде ул безнең ничә еллар Шәмәрдән өчен, Саба районы өчен волейболны представляет итеп йөри. Инде ул бүгенге көндә безнең обладатель, трехкратный обладатель Кубка президента Федерации волейбола Мухаммед Шинунун. Яңадан сельский районнар арасында бик күп, авыл яшьләр арасында бик күп чемпион булып калган инде командалар да уйнап беткән җегет. Бик яхшы җегет, эшләрендә дә бик уңышлар күп булды аның. Инде менә бүген аның ярышына җыелган иң якын иптәшләре, дуслары, иң якын бергә уйнап үскән командалары, ул Алексеевск, Чистопольский район, Мамадыш районы һәм инде үзебезнең Саба районыннан 2 команда куйдык, первый состав, второй состав дип. Инде менә бүген бик көчле уеннар булачак. Инде менә уен башыннан зиратка барып килдек. Аннары эшенә кирип чыктык. Почетный доска бик матур эшләгәннәр. Инде рәхмәт руководстволарына, ул җегетне онытмаганнар. Без дә инде үз ягыбыздан онытырга дип тырышмыйбыз. Бу инде инициатива волейболистлар үзләре ягыннан беренчеләр күтәрделәр. Һәм инде безнең председатель Федерации волейбола поддержать, глава района поддержать, рәхмәт. Спорт комитет начальники без үзебез ягыбыздан, мэр Шәмәрдән поддержать. Шуңа күрә барысына бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә бу инде ярыш безнең стартын алды дип белдерәсе килә. Киләчәктә дә продолжениесе булыр дип ышанып калабыз. Рөстәм Шәрәфиевнең төп эш урыны эзләү коткару отрядында була. Турнир башланганчы аның җитәкчесе булган Дамир Халиуллин да сүз алып сөйләде. Безнең отряд формировался в 2008 году. Шул вакытта беренче көннән үк Шәрәфиев Рустам безнең белән эшләде. Ул үзен күрсәтте как наилучший спасатель. 2 ел подряд был лучшим спасателем Республики Татарстан. Волейболдан, футболдан бөтен турнирларда участвует бик активно. Коллективта не кирәк. Коллективта был лидером коллектива. Аның яктан только положительный ситуациялар безнең булды. Шул ук бер елны булды случай. Мишән башыннан запрудысыннан ул баткан малайны табып, шуны реанимациялар жасаттырып, дежурный смена белән аны коткарды. Шундый положительный вакытлар бар яны. Бүген менә монда кемнәр катнашачак, кемнәрне чакырдыгыз сез? Монда безнең Шәрәфиев Рустам үз вакытында булды. Яхшы егет ие. Үзебезнең район командасында иң оста уенчыларның берсе. Инде шунысы күңелле менә үзебезнең егетләребез, ул уйнаган команда составында егетләребез бу үскәндә дә бик матур уеннар күрсәтәләр. Менә әйтергә кирәк, соңгы Фәрит Мөхәммәтшин, Фәрит Хайруш Мөхәммәтшин җитәкчелегендә оештырылган республика күләмендәге ярышларда да беренче урын алдылар. Бүген менә район араш шундый турнир үткәрәбез. Рәхмәт катнашучыларга, оештыручыларга. Киләчәктә шулай хәтирәбез бер узак саклансын. Чөнки ул дөрестән дә яхшы уенчы да, яхшы кеше дә. Радик Шәрәфиев хөрмәт итеп килгән җитәкчеләргә, дусларына, бер туганын шулай искә алганнары өчен һәркемгә чиксез рәхмәтен җиткерде. Мондый ярыш киләчәктә дә дәвамлы булыр дип ышанасы килә ди ул. Мин бик шат, шундый аның дусларына, шундый кишле итеп оештырганнарына, шулай итеп бик каты хөрмәт итәләр. Бөтенсе булыша, бөтен даже руководительләр менә оештырып подключаться итә инде. Мин бик шат инде. Волейболчылар арасында беренчелек өчен көрәш киеренке халәттә үтте. Нәтиҗәләргә килгәндә беренче урынны Шәмәрдән командасы яулады. Казан шәһәренең ТЭЦ-1 командасы икенче урында, 3тә Алексеевск районы спортчылары, 4нче урында Шәмәрдән 2 командасы. Җиңүче команда турнирның күчмә кубогына ия булды. Барлык командаларга грамота һәм акчалата призлар тапшырылды.
Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең каналда калыгыз.